Can Halikov bizning әни кебек икән. Алып төшкән идем генә үрдәкләрне тау астына. Булыт килә башлады да сыздым тизрәк тау астына. Әнкә үрдәк, әнкә казлар көткән кебек шуны гына. Барчасы да үз бәбкәсен җыеп алды куенына. Китте яңгыр, яуамы вай, нәк чиләкләп куйган сыман. Әюкәдә бер кызыл төш, кымшын мыйда оясыннан. Китәр иде, куенында бар шуаның нәниләре. Безнең әни кебек икән, кышларның да әниләре.